иске татар бистесе Қазанның тарихи үзәге. Урта ғасырлардан бирле сақланып қалған әлеге гүзәл урамнар татар шәһәр культурасының төп үрнәге булып тора. Қабан көле яр буе, мәшет мәдрәсәләре, дистәләгән архитектура һәйкәлләре туристларның иғтибарын ғына җәлеп итеп қалмай, татар дөньясының бар Қазан халқының ғорурлығы санала. Иске татар бистесінің барлыққа килеуі Яуыз диванның Қазанны яулап алуы белән бәйле. 18-нче гасырда биредә татар халкының атаклы кешеләре, интеллигенция вәкилләре, дин эшлеклеләре, сәүдәгәрләр һәм һөнәрчеләр яши. Иске татар бистәсе үз ичендә 18-20-нче гасырларга караган 70-тән артык тарихи һәм мәдәни һәйкәлне берләштерә. Тапшыруыбыз барышында данлыклы урынның тарихын тагын бер кат барларбыз. Без хәзер Иске татар бистәсенең макеты янында басып торабыз. Иске татар бистәсенең нәкъ үзәгендә дип әйтәгәндә, һәм урамнарның элекке аталышлары хакында безгә әлбәттә Рушания апа үзе сөйләр. Бу макет 2023 елда туристик код шәһәрләрнең туристик кодлары программасы буенча дәүләт акчасына, Россия Федерация дәүләте тарафыннан бирелгән акчага матурлап татар бистәсен һәм менә шушы макетны ясап куйдылар. Халык бит инде туристлар үзебезнең Казан халкы да бирегә килсә, кайда икән безнең кайсы урам, кайда икән мәчетләр дип алар макетка күз салалар. Ә мин инде туристларыма күрсәтәм элек ничек булганын һәм хәзер нинди атамаларда. Күз алдына китерәсез, 1552 елда Казан яулап алынганнан соң татарларны шәһәр диварларыннан ераккарак Идел буеның сазлыклы тирәләренә урнаштыралар. Анда татар бистәсе дигән менә безнең шул айрым бистә барлыкка килә. Әйе, иске татар бистәсе соңрак 18-нче гасырда биредә көньяккарак яңа татар бистәсе барлыкка килә. Ә кул алдыбызда менә иске татар бистәсенең төп урамнары дип әйтик. Шәһәбетдин Мәрҗәни урамы элек атала сул як Кабан урамы дип, чөнки әйе Кабан күленең сул ягына урнашкан. Биредә 16-17-нче гасырда урнашкан безнең татарларыбыз. Һәм байлар, бай катлам урнаша алган, шулай ук безнең Каюм Насыри урамы, Каюм Насыри урамы дип ул 1930 елдан гына атала. Аныңчы ул Захария һәм Елизавета чиркәве биредә ул еракта ерак түгел урнашкан була һәм шушы чиркәү атамасы белән йөртелә. Соңрак инде 1686 елда йымышлы татарларга татар бистәсенә урнашырга рөхсәт бирелгәннән соң арырак көнбатышка табарак хәзерге Габдулла Тукай урамында анда яңа урам барлыкка килә, ул инде Екатерина урамы. Иске татар бистәсенең үзәге Юнысов мәйданы булуы мәгълүм. Ә инде йомышлы татарлар дип 14-18 гасырларда вакытлыча гаскәри хезмәткә алынучыларны атаганнар. Димәк, монда байлар да яшәгән, һөнәрчеләр дә яшәгән. Бу гөрләп торган, димәк, бер бистә булган. Әйе, 1730 еллардан соң йомышлы булмаган татарларга, мещаннарга биредә урнашырга мөмкинлек була. Ул инде хәзер безнең Сара Садыкова урамы. 2006 елдан Нариман урамын үзгәртеп куйдылар бу тирәләрдә. Һәм әле әйдәгез бу тирәгә килсәк, Зәңгәр мәсҗид тирәсен күз алдына китерәбездер хәзер. Һәм шунда фәкыйрьләр яшәгән. Мәсҗидләр буенча ул мәхәлләгә бүленә, биредә Бурнаевлар мәсҗиде арырак әле. Әҗем мәсҗиде, әҗем сәүдәр эшчеләр өчен төзеткән бик матур мәсҗид әйме. Һәм менә Зәңгәр мәсҗиднең мәхәлләсе ул инде әлбәттә фәкыйрьләр була. Әйдәгез менә бирегә табарак килик Татарстан урамына. Татарстан урамы элек ул атала евангелистлар урамы дип, чөнки биредә менә безнең Мәрҗәни һәм Татарстан урамнары чигендә хәзер без 6 катлы йортны күрәбез. Элек биредә 4 евангелист чиркәве була. Һәм шушы атама буенча аталган урам, евангелистлар урамы, Татарстан урамының тимер юл вокзалына таба өлеше инде, анда интеллигенция урнаша. Мөхәммәдия мәдрәсәсе безнең, Галиевләр мәчете, ул тирәләр безнең инде Фатиха Аитоваларның Ақыл Хатын-Кызлар мәктәбе урнашкан тирәләр. Анда интеллигенция. Менә шушылай итеп бүленеш булган. Халык яңа урынга йәрәшә, үз мәйданнарын кырып, зәркән эше, баш киемнәре тегү белән шөгыльләнә, көн күреш кирәк яракларын җитештерә башлый. Тормышлары әкренләнеп җайлана, вакытлар узу белән бистә шәһәрнең иң бай өлешенә әверелеп, игътибарны үзенә җәлеп итә башлый.
Менә безнең данлыклы пишән базарыбыз кайдарак булды икән? Пишән базары менә шушы Кайым Насыри урамыннан, әгәр дә Татарстан урамын кистереп, монда алгарак барабыз икән, Мәскәү урамына килеп чыгабыз. Пишән базары, ни өчен пишән базары? Әлбәттә, пишән дә сатканнардыр, чөнки Татар бистәсендә бит инде монда халык яшәгән, үзенең малларын да тотканнар, кәҗәләрен дә, бәрәннәрен дә. Һәм бер Петр беренче килгән вакытта ул сазлыклар дип әйттем бит. Сазлык күренмәсен өчен май ахыры әле җирләр кибеп бетмәгән, салам җәеп куялар, пишән җәяләр, һәм чистарак булсын өчен, һәм шуннан инде пишән базары дигән атама булган диләр, шундый риваятлар буенча. Кызык, без инде пишән базарын Тукай әсәрләре буенча гына беләбез. Әйе, әйе, анда инде нәрсә генә сатмаганнар, үзе әйтмешли, гырлый Казан иртәдән кемдер алдана, кемдер алды. Әлбәттә инде төрле хәлләр булган, әле аны күфер пишмагы дип тә йөрткәннәр әйме. Иске татар бистәсе тарихи агымына әби патшаның зур өлеш һәм үзгәрешләр кертүе мәгълүм. Биредәге татарларга таш мәчет салырга, муллаларга Ырынбурга барып указ алырга, сәүдә эшләрен киңәйтергә рөхсәт биргән патшабикә ул. Үзегез беләсез, татар халкы элек-электән сату итәргә яраткан. Сәүдәгәрлек аның канында. 1767 елда белүебезчә Екатерина әби патша, без аны яратып атыйбыз инде әйме, Казанга килгәннән соң бик күп фәрманнарга кул куя. Татар сәүдәгәрләренә биредә яшиләр бит инде, без бит инде ничек дип әйтәм, инде сәүдәгәрләр сату итәсе килә, әмма Казанның урыс ягына чыгырга рөхсәт юк. Анда сәүдә итәргә рөхсәт юк. Һәм ничектер хәйләкәр адымга барганнар Кабан күлендә булак буенча менә шушында анда инде сәүдәләр күреләгән. Екатерина II рус ягына чыгып сәүдә итәргә рөхсәт бирә. Һәм шулай итеп инде байып китә безнең сәүдәгәрләребез. Татарстан тарихи серләре тапшыруын әзерләгәндә, гомумән иске татар бистәсе хакында сөйләшкәндә һәрвакыт әби патша образы белән очрашабыз. Ни өчен микән ул татарларга шундый якты йөз күрсәткән? Ни өчен шуны хәтле күп рөхсәтләр бирде икән? Ни өчен аларга шулай каршы игелеген күрсәткән? Әлбәттә, ул аңлаган татарларны кысып түгел, киресенчә иркенлек бирсәң, дәүләтне бит экономик яктан да үстерергә кирәк. Гасырлар дәвамында бистә татар милли сәнгатенең оазисына әверелә. Халкыбызның дини, иҗтимагый һәм сәнәгать үзәге булып таныла. Он тугызынчы гасырда иске татар бистәсен хаклы рәвештә мәгърифәт үзәге дип йөртәләр. Тукай, Мәрҗәни, Кайым Насыри, Алескар Камал кебек ни кадәр бөек шәхесләребезнең, күренекле язучы, шагыйрьләрнең, мәгърифәтчеләрнең исемнәре бистә белән бәйле. Бу чорда биредәге 11 уку йорты шәкертләргә белем биргән. 1870 елда шундый указ чыгарылады. Әгәр дә мәдрәсәләрдә укыйлар икән, балалар инде рус мәктәбендә дә укырга тиешләр, рус телендә дә белем алырга тиешләр. Менә бу балаларны, татар балаларын, авылдан килгән балаларны белем бирер өчен, рус мәктәпләрен ачыр өчен рус телле кешеләр, татарлар кирәк булган. Һәм әле ул татарлар рус теле белүеннән тыш, мөселман кешеләре дә булырга тиеш. Менә шул укытучыларны укытыр өчен, мөгәллимнәрне укытыр өчен Казанда татар укытучылар мәктәбен ачалар. Кемнәр укыта? Ратлык. Шиһабетдин Мәрҗәни дин буенча белемне Шиһабетдин Мәрҗәни бирә. Бу мәктәптә укытучыларга бит инде педагогика буенча да белем бирәләр. Педагогика буенча практиканы Каюм Насыри алып бара. Һәм бу укытучылар арасында бигрәк тә исемлесе Шыбгарәй Ахмеров дигән кеше. Без Хәдишә Ахмерова турында беләбез. Хәдишә Ахмерова аның хатыны. Үз вакытында ул татар кызлары өчен мәктәп ачкан кеше. Шулай итеп, бу мәктәп эшләп китә. Әлеге мәктәптә данлыклы мөгаллимнәр укыту белән беррәттән шәкертләре дә күренекле була. Мәсәлән, Хөсәйен Ямашев, Гаяз Исхакый, Сәгыйт Сүншәләй һәм башкалар. Тагын бер билгеле шәхес бу Мирсәйит Султангалиев. Ул турыда безнең татар тарихчылары, татар тарихы белән кызыксынган кешеләр беләләр инде. Мирсәйит Султангалиев Сталинның советлар власты вакытында инде Сталинның милли мәсьәләләр буенча сорауларына оппонент дип әйтә алабыз. Сталин үзе милли ничек итеп милләтләр үсеше турында сөйләгәндә, ул религиядән ваз кичү турында әйтә. Ә Султангалиев халыкка телне һәм религияне
қалдырыға керек деп бара. Міне шушы қаршылықлар арасында ең бірінші ұл репрессиге елеген. Әм Султанғалиевшіні, Султанғалиев білен бірге ұқыған күшілер, олар шылай ұқ репрессиге елеген. Данлықлы шәкіртлеріні тезгіне санап шығам дейме. Шыларының бірсі татар театрына негіз салушы Ильясбек Ашқазарский. Мұзафария медресесі деп атылар енді бұл бинаның. Мұзафария медресесі болған. Мұзафария ол енді біздің қызлар үшін. Медресені ашы Махруй Мұзафария, шылай Ғабдулла Тұқайның замандашы. Ауылдан келе. Шүпірәлі районы, Қайбыш районынан келе, Кеугәшіғаннан соң. Өзі қыз балалар үшін мектеп ашу тұрында қиялана. Міне бұл бинаны атылар, ләкен мұнда болмаған. Әбу бина нәрсе білен қызықлы Мұзафария мәдіресесі, қам анда Ілмет Ақтада Мұзафария мәдіресесі не үшін язылған. Әзіргі уақытта онда шынлап та мәдіресе ашу тұрында сөз бара. Бізнің дини үшіліклілер оны мәдіресе етіп көрергәтлейлер. Мәктәпнің бинасын 1888 жылда сәудегер Нұғыман Ғабділкәрімов түзіте. Махру ісі шәкіртләрі үшін дәрізліклерді шығара. Әмәктәп қыз балыларға оң білім бір үлкесінде өз жүрі үшін зұр рөл башқара. Енішедегіне Зәңгәр мәшіт, оның да өз мәдіресесі болған. Зәңгәр мәшіт өзінчәлікілі, нәрсесі білен өзінчәлікілі. Бұл мәшітке көбірек іші қалық үрейтірған болған. Міне Әші қалықның енді білім аласы келсе, олары үшін айрым бір мәдіресе түзілі, бұл Халидия мәдіресесі. Мәдіреселерінің көбісінің есімі, түзішілер есімі білен түгіл, андағы мәдіреселер, имам қатиплар есімі білен ертілі бейт. Халитов деген кіші бұл мәдіреседе имам бұла, ұқытушы бұла. Хәм бір қошанда бұл Халидия мәдіресесі жәдетше ұқуға көшмей. Қадимше, консерватив рәуіште, нәк мен әшуші мәдіреседе ұқуны енді 20-ші ғасырының башында да алып баралар. Бүгінгісі күнді Халидия мәдіресесінің бинасы соқланмаған, оның орнында офис үзегі қолқып шыққан. Демек, бұл орында әлінің енді мәдіресе болған? Міне бұл орыннан енді біз шауып беріпіз, экскурсантларда нәрсе болған кім яши мұнда деп түсірейлер. Өз заманында міне мұнда Юнусов мәдіресесі болған. Бұл Юнусов мәдіресесінің тарихы шылайы қызықлы. Шығабеттин Маржанинің кім екені сүйлемейміз. Шығабеттин Маржанинің Үзін Ибрай деген Ибрахим Юнусов Маржани мәшітіне шақыра, имам Хатиб бұла Маржани. Хәр мәдіресенің әйткәнім шәйінді, хәр мәшітнің әйткәнім шәйінді өз мәдіресесі болған. Хәм мен әмінді Юнусов мәдіресесін салып та қойылар. Шығабеттин Маржани оқыта, оның мәдәресі, оның бірінші оқытушысы ұл бұла. Ләкен тұрмыш бара, тұрмыш ұза, Шығабеттин Маржани білен Үзін Ибрайының арасындан қара мәші ұза, нешігі ұза. Енді міне тегі ғайбет шікілігіне сөйлегенде, Үзін Ибрай өзіне көре бікті бұлдықлы кіші, хәм ниндей да болса ош жисалар, ниндей да болса қунақлар болса, ол өзін бір сағат, екі сағат күттіріп тұрға ярата тұрған болған. Ә, Шығабеттин Маржани бұлайды, сізді ошарға келесіз мі? Әлә сіз китап сөзін тыңларға келесіз мі? Міне келген екен енді мұнда мұлла, Хазірет келген екен, біз енді башлайбыз ашыны Құрәннен. Китап сөзінден барсайбыз, мұна шылай деп, олар әзірек күні дұсылықларына бұзылып кетті дұсылықлары. Дұсылықлары бұзылып, нәрсе білен әйленіп шыға. Юнусов өзінің мәдіресесін енді оңа ақша бірмей башлайды. Бұл мәдіреседе ұқытырған шәкіртілер суға әне қабан көліне түшірге тиеш болалар, шында юынырға. Хәм ремонт ясамағанға енді күш күні бек салқын. Шәкірдер қошып бітәлер бұл мәдіреседен. Шәкірдер қошқаннан сын кімін оқытырға Шығабеттин Маржаниға? Юнусов мәдіресесі юқ. Хәм оңа ұқушылары, оның ұқушылары арасында бікті көрінеклі, бікті бай сәудегерлер бола. Оның үшін, өзінің үшін Шығабеттин Маржани мәдіресесін салып берелер. Ескі татар бистесінде мәдіреселер тағын байта ағалі. Барысының да тарихын топшыру қысаларына сыйдырып болмаз. Қозанға, бістеге келіп, өз көздерің білен көру керек.